Әйдәгез хәзер атап үтик. Аның башында нәрсә? Диләр алфак бик яхшы. Өстендә нәрсә? Алсу? Күлмәк яхшы. Алсу нәрсә? Чалбар бик яхшы. Мәчеттә балалар өчен оештырылган стахана әнә шулай халкыбызның милли киемнәре, аларны төгү серләре хакында сөйләүдән башланды. Татарстанның Апас районыннан килгән башлангыч сыйныфлар укытучысы Райля Шәвәлиева яшь кызларны үзе укыткан сыйныфта кул эшләре түгәрәге эшчәнлеге белән таныштырды. Без балалар белән милли киемнәрне дә үзебез тегәбез һәм сәхнәләрдә чыгышта ясыйбыз. Калфакларны кулдан чигәбез. Шулай ук Өлкәннәр көнендә ветераннар значоклары ясыйбыз. Алар менә шушындый значоклар. Күкрәккә куя торган күкрәк билгеләре, җиңү бәйрәмендә мәктәптә укый торган балаларга менә шундый матур чәч кыстыргычлар ясыйбыз, бантиклар. Һәрберсен сезнең кебек балалар үз куллары белән ясыйлар. Әлбәттә, камиллекнең чиге юк диләр. Үзара аралашу һәм тәҗрибә уртаклашу осталыкны арттырагына ди тәҗрибәле укытучы. Мин Сембер татарларының үзләренең гореф-гадәтләре белән таныштым. Аларның безнекеннән үзгәрәк пешерү төшерүләре, кул эшләре минем өчен бүгенге кичәдә бик күп мәгълүмат булды. Мәхәлләдә әбиләр һәм бәбиләр мәктәбенең беренче дәресенә һәм яңа эшкә хәйр-фатиха бирү өчен өлкәнең диния назараты рәисе мөфти Илдар хәзрәт Сафиуллин да килгән. Мондый матур башлангычны башка мәчетләргә дә кертергә кирәк ди мөфти. Безгә аларны хәзер насихат, телгә рәтеп, динебезгә рәтеп, үзләренә бөтен булган гореф-гадәтләрне рәтеп калдырсак, иншалла, бездән соң да дәвам итер иншалла. Йомырканы алдан юабыз. Юганнан соң менә шулай ватып, аны бер савытка салабыз. Аннары соң он белән бутып камыр басабыз. Камырыбыз менә шушы хәлгә килә. Менә шу уклау белән моны җыябыз. Мәчетнең бер почмагында районның Ак калфак оешмасы рәисе Гөлшат Шәрәфетдинова сабыйларны токмаш, семберләрчә әйтсәк, ләкшә кисү эшенә өйрәтсә, икенче почмагында кыш теле пешерү эшенә өйрәтәләр. Монда хәзер без ясыйбыз татар халык кәмнушкасын, кыш теле. Менә шулай җәймә җәйдек, җумыркадан. Мин ясыйдым, ләкшә кисәйдем, өйрәндем пельмень ясарга и өч почмак. Мин өйрәндем өч почмак ясарга, тыкмачны инде белдем. Әниләр мәктәбен оештырырга күптәннән хыялланып йөри идек инде, менә хыялыбыз чынга ашты. Балаларны менә чакырдык, әниләре килде, үзләренең укытучылары килде. Тукмачларны әле малайлар дагы кисеп карыйлар шулай. Кайсы әйтә, мин сулагай, мин сул кул белән кисәм ди. Шулай итеп безләрне бераз инде өйрәттек. Бу мәчеттә 2 ел элек балалар өчен татар телен өйрәнү буенча якшәмбе мәктәбе дә эшли башлаган. Әлифбадан башладык. Үткән ел хәрефләрне өйрәндек балалар белән. Бу ел инде беренче сыйныф татар телен дәвам итеп өйрәнәбез балалар белән. Балалар теләп йөриләр. 20-25 бала атна сайын. Беренче тапкыр мәчеткә килүче балаларга янәшәдә генә урнашкан татар утары һәм андагы татар йорты белән дә таныштырдылар. Кайчандыр менә шундый өйләрдә аларның әби-бабалары яшәгән бит. Киләсенгә җәйнең дә лотәсе язын безнең әле табыр зур идеябыз бар. Ир балалар өчен матур итеп мәҗлес өчен мәҗлесләр үткәрергә. Бездә әле монда хәзер лотәсе үзебезнең шул музей территориясендә, татар утары территориясендә ясыйбыз лотәсе тавыклар, куяннар, юрдәкләр, котят макелибез, шундый матур гына аларның ич шундый сарайлары булыр. Үзләре каждыйында үзләренеке булыр инде. Ул буна әле безнең балалар кая нәрсә кигән дә белмиләр, аларны күреп, шатланып, менә шулар өчен үзләре үз куллары белән аларны ясатып, чистартып тегә шулай шулаң өчен инде. Шундый ук әбиләр һәм бәбиләр мәктәбе шәһәрнең 20нче балалар бакчасында узган ел эшле башлаган иде. Монда андый мәктәп ишәү, татар, чуаш һәм мордва балалары өчен. Мы знакомим детей с родной культурой, с культурой народов Поволжья. И в традиции нашего детского сада проведение дней народной культуры. Бүген биредәге дәресләрне Ак калфак оешмасы кызлары алып бара. Алар балаларга төрле уеннар уйнатып, тәрбиячеләргә татар милли киемнәре, аларны тегү, чигү серләре белән дә таныштырдылар. Бүген чираттагы проект Сабантой бәйрәмен күрсәттек, бик күп мастер-класслар күрсәттек. Халык авыз иҗаты буенча уеннар уйнаттык балаларга. Безнең өчен иң мөһиме шул, монда балаларга түгел, балаларның әти-әниләре, әби-балалар да катнаштылар. Ак калфаклыларның балалар белән эшләү буенча киләсе елга да байтак кына чаралар каралган. Әлегә алар кәгазьдә булсалар да, әзерлек эшләре инде бүгеннән үк башланды. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар.